Татар әдәбиятында эшчеләр сыйныфы язучылар тарафыннан актив сурәтләнгән. Бу турыда җентекләп язучыларның берсе Шәриф Камал. Аның әдәбиятта зур урын тоткан әсәре исә «Акчарлаклар» повесте. Укучылар һәм тәнкыйтьчеләр тарафыннан югары бәяләнгән әлеге әсәрнең үзенчәлеге һәм сире нәрсәдә, тапшыруыбыз шул турыда булыр. Шәриф Камал әдәбиятка килгәнче үк бик кызыклы да гыйбрәтле тормыш юлы үтә. Ул, мисал өчен, Рига шәһәрендә кибеттә эшли. Аннан соң Одесса якларына, Кырым, аннан Төркиягә, хәтта Мисыр якларына барып чыга. Рәсәйгә кайтканнан соң Донбасс шахталарында эшли. Бер ара хәтта Каспий диңгезе буенда балык промысларында да хезмәт итә. Балыкчы, артель башлыгы булып, артельчик булып эшли ул. Менә Акчарлаклар повестен укыганда без анда Шәриф Камалның үзен дә күргәндәй булабыз. Чөнки Шәриф Камалның биографиясендә булган кайбер эпизодлар шушы повестка кертелгән дип санала. Ягъни турыдан-туры аның язмышы белән туры килгән моментлары, урыннары бар. Сүз уңайнан әле шундый легенда да йөргән. Имештер ки, Шәриф Камал үзе дә шул Каспий диңгезе буйларында бер кызга гашык булган һәм ул мәхәббәтен, шул кызын анда калдырып бетергә мәҗбүр булган. Ягъни аларның инде алга таба мәхәббәт тарихлары барып чыкмаган дигән шундый сүзләр йөргән әле инкыйлабка кадәр үк, революциягә кадәр үк. Чыннан да Акчарлаклар повесте 1914 елда язылып, 1915 елда басылып чыга ул вакыт газетасы типографиясында Оренбург шәһәрендә. Һәм инде бик тиз арада язучыга тагын да зуррак танылу китерә. Язучы моңа кадәр хикәяләре белән танылган булса, Акчарлаклар эшчеләр тормышыннан бер хикәя дип билгеләнгән бу әсәр аны нәкъ менә гади кеше тормышын тагын да ныграк ачып бирүче автор буларак күрсәтә. Һәм инде менә без Акчарлакларны Шәриф Камалның иң танылган әсәрләренең берсе буларак бүгенге көндә беләбез. Акчарлакларның менә беренче басмасы 15 елга, соңрак 20-30 елларда язучы үзе исән чакта басылган вариантларда әкренләп текст үзгәртелгән, камилләштерелгән, төшеп тә калган урыннары бар. Әлбәттә, менә бу лексика ягына үзгәрешләр бар. Шәриф Камал телен камилләштергән инде менә бу замана үзгәрешләр белән бәйле рәвештә. Менә мәсәлән, әсәрдәге бер бүлекнең исеме оригиналда «Иншалла» дип аталган булган. Ул 1938 елга кадәр шушы исем белән йөри. Бу бүлектә каһарманнар «Иншалла» дип берничә тапкыр кабатлыйлар. Ләкин инде 38 елда ул бүлек исеме үзгәртелә. Булыр әле дип, персонажлар да «Иншалла» димиләр, булыр әле дип кабатлыйлар. Бер караганнан сюжеты катлаулы түгел. Гариф һәм Муса исемле ике егет Каспий диңгезе ярына килеп, шушы диңгездә балык тотучы, шуның белән шөгыльләнүче, әлеге балык тоту промыслы дип аталган җиргә эшкә ялланалар. Зур булмаган вакыйгаларда аның шушы иптәшләре белән танышуы, шулар аша әлеге урында эшләүче Шәрәфи карт, аның гаиләсе, аеруча аның чибәр кызы Газизә белән танышуы. Шул вакытта Гарифның аерым күренешләрдә диңгездән, мисал өчен, балык тоту вакытында невод дип аталган ятмәнең диңгезгә таралуын күргәннән соң, чын мәгънәсендә кыюлык, батырлык үрнәге күрсәтеп, иптәшләрен үзе артыннан ияртеп, хәтта гомерен куркыныч астына куеп, диңгезгә сикерүе, көймәгә сикерүе. Менә шушы күренешләр бер-бер артлы тезелеп китә һәм әсәр якынча бер ай ярым, 2 айга якын вакытны үз иченә алып, ул март ахырлары, ахыры май башлары тирәсендә бетә инде ул. Ягъни балык аеруча күп тотыла торган вакыт тәмамлаганнан соң, әлеге егет инде диңгез буенча башка җиргә бәхет эзләргә китеп бара. Акчарлаклар Шәриф Камалның аеруча күп басылган һәм аеруча күп тапкыр иллюстрацияләнгән әсәрләрнең берсе. Чөнки Акчарлакларга безнең Баянзар Әлмәновның ясаган иллюстрацияләре бар, Акчарлакларга Харис Якубовның ясаган иллюстрацияләре бар. Аларны безнең музейда күрергә мөмкин. Һәм менә ул сюжет рәссамнар өчен, иллюстраторлар өчен, интерпретаторлар өчен кызыклы чыганак булып торган. Мәсәлән, Акчарлаклар нигезендә куелган спектакльдә булган Камал театрында радио спектакль бар. Кыскасы, ул әле башка форматларда да укучыга барып җиткән әсәр булып тора.
Беләсеңме, якташ, кемнән көлә Акчарлак? Балыкчыдан. Канаты юк, шалмый дип көлә. Әллә көлә, әллә җылый. Әлеге повесть нәрсә белән үзенчәлекле? Иң беренче нәкъ менә читтә бәхет эзләү мәсьәләсе. Берсен игътибар итик. Татар язмышы белән үрелеп бара торган тема бу. Без сезнең белән бәлки Зәңгәр шәлдәге Булатны беләбездер. Шул ук вакытта Йөзек кашындагы Фатих Хөснинең Айдарны беләбез. Башка геройларны беләбез. Алар еш кына кышларын, мисал өчен, туган якларыннан китеп, төрле урыннарда эшлиләр, хезмәт итәләр, бәхет эзлиләр. Әмма шунысы бар. Менә Шәриф Камалның әлеге әсәрендә булсын, хикәяләрендә булсын, читтә бәхет эзләүче бу татарлар бәхет таба алмыйлар. Алар бер яктан тормышның төбенә төшкән изелеп яшәүчеләр буларак күзалланса, икенче яктан читтә бәхет табып булмый дигән фикерне автор укучы күңеленә сеңдерәсе килә. Татар язмышы үзенең туган җирендә, туган төбәгендә генә була ала дигәнгә китерә ул. Әлеге повестта да, татарларда шактый булган әсәрдә Гариф ханым, аның дуслары хезмәт итәләр. Ләкин шул ук вакытта алар күңеленә нәкъ менә чит ят мөхит алып килгән ямьсез сыйфатлар да үтеп керә. Алар арак эчәләр, карта уйныйлар, хәтта сугышып та китәләр. Ягъни читтәлек ул сине туган җиреңнән, туган телеңнән, туган яшәешеннән, мөхитеңнән айыра һәм башка халыкларга булган, халыкларда урын алган бәйрәм, йола, гадәтләрне дә татарга сеңдерә. Акчарлакларның бу басмасы, беренче басмасы, ул бездә түгел, ул башка бик күп китап саклау урыннарында бар. Чөнки аның тиражы шактый зур булган, ул төрле язучыларның, журналистларның шәхси китапханәләрендә сакланган. Чөнки китапны укыганнар, яратып укыганнар. Гомумән, күпләр өчен Акчарлаклар ул беренче тапкыр булмаса да, ләкин аеруча яратып, әсәрләнеп укыган әсәрләрнең берсе булган. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге тагын нәкъ менә Гарифның хезмәт процессын, аның хис кичерешләрен, Газизәгә булган мәхәббәтен гаҗәеп матур төсмерләрдә ачуы. Карагыз сез, диңгез күренеше, Акчарлаклар дип аталуы, ул нәкъ менә диңгез, теге табигать күренеше буларак диңгезнең матурлыгы һәм аның кеше халәтенә бәйле үзгәреп торуы. Ул герой характерын, аның күңелен ачырга ярдәм итсә, шуның кебек әсәр исеменә чыгарылган метафора булып торган Акчарлаклар исә әсәрне аңларга бер таяныч нигез ул. Чөнки әлеге Акчарлаклар ул шул вакытта кешеләргә аңлаткан метафора буларак без кешеләрне канатсыз Акчарлаклар дип атый алар идек. Алар да бәхет эзләүчеләр. Һәм автор әлеге диңгез өстендә балык эзләп очкан Акчарлакны Гариф һәм аның дусларының эш гамәле белән янәшә, хәтта параллель алып бара. Һәм иң мөһимедер бәлки, менә аларның һәрбер эш гамәленә бәйле автор үзгә бер сүрәт тудыра, үзгә бер эмоциональ халәт тудыра. Табигать сүрәтеме ул, диңгез сүрәтеме, Акчарлакларның я каңгылдап, шатланып, я кайгырып, я елаганга ошатып, каңгылдашып очулары әлеге Гариф һәм Газизә күңелендәге әрнү, сыкрану булып укучы күңеленә күчә. Әсәрне укып чыкканнан соң әлеге бәхетсезлеккә дучар ителгән, әмма чарасызлыктан бер урыннан икенче урынга күчеп, бәхет эзләп йөрүче бу кешеләргә Ходаем Тәгалә сабырлык бир дип әйтәсе килә. Аларның шушы әрнүле халәтен сыкранасың һәм үзең турында, якыннарың турында уйланасың. Менә бу татар тормышы, бу синең һәм минем бабаларымның, яисә өлкәннәрнең, элекке буыннарның үткән тарихы дип уйлыйсың. Әнә шул рәвешле Шәриф Камалның хикәяләрендә һәм әлеге Акчарлаклар повестында әдәбият фәнендә импрессионизм дип аталган бер юнәлешнең матур чагылышын күрәбез. Ягъни ул кешенең күңел халәтен, аның рухына салынган уйларны, хис кичерешләр
чагылышы гына түгел, аларның кузгалышы һәм шулар аша укучыга да тәэсир ясауның бер чагылышы дип әйтер идем мин бу импрессивизм күренешен. Шәриф Камал үзе исән чагында ук үзенең урамы барлыкка килгәнен күргән, республиканың мактаулы исемен алган, Гомумән союз дәрәҗәсендә зур бүләк Ленин орденын алган язучы, ягъни ул үзенең соңгы гомеренең соңгы елларында мөмкин булган кадәр игътибарны, кадерне күреп яшәгән язучы. Гомумән 1940 елга сугыш башланыр алдыннан Шәриф Камал республикада иң абруйлы, иң хөрмәтле язучы дисәк тә була, чөнки ул иң өлкән язучы, исән язучылардан һәм әлбәттә барлык яшәүчеләр өчен үрнәк булган шәхес. Ул яктан ул аның кадерен белгәннәр, аны хөрмәтләгәннәр. Әлбәттә аңа кадәр, аңа инде менә бу кадер хөрмәтне аңа чынлыгында яулап аларга, бу кадер хөрмәткә лаеклы булырга туры килә, чөнки ул үз җилкәсендә хезмәт кешесе язмышында татый, ул бик күп хезмәт итә, бик күп эшли. Инде менә бу матбугат әдәбият юнәлешенә килгәч тә аның эшләгән эшләре бик күп. Ул тәүлегенә чынлап да 10-12 сәгать эштә булып, хезмәттә булып яшәгән кеше, иҗатын күбрәк төнлә алып барган кеше. Шуңа күрә ул лаеклы рәвештә әдәбият пьедесталына менеп җитә. Шәриф Камал музее әлбәттә ул менә 1950 елдан бирле эшли һәм без даими рәвештә Шәриф Камал исемен хәзер инде татар китабы йорты кысаларында актуальләштерергә тырышабыз. Музей һәм мәдәният министрлыгы оештырган Шәриф Камал премиясе бар. Шәриф Камал премиясында яшь язучылар, яшь тәрҗемәчеләр катнаша аның бәйгесендә. Әлбәттә без моннан тыш Шәриф Камал мирасын турыдан-туры өйрәнү һәм җанландыру белән шөгыльләнәбез, чөнки аның кайбер югалган, онытылган әсәрләрен яңадан бастыру белән без актив рәвештә шөгыльләнә башладык. Ул әсәрләргә яңа сулыш өрү, ягъни аларны укыту, кычкырып уку буламы, ул интерпретацияларын булдыру буламы, без менә бу эшне дә хәзер җәелдерәбез. Безнең бик уникаль монда халәт, уникаль ситуация, чөнки Шәриф Камалның тууына 140 ел, вафатына 81 ел, әмма Шәриф Камал вакыт-вакыт үзенең яңа әсәрләре белән укучыны сөендерә, бүгенге укучыны. Ягъни аның моңарча бик билгеле булмаган әсәрләре калкып чыга. Менә бу эшне әлбәттә музей алып бара, һәм Шәриф Камал үлгәннән соң да актив язучы буларак безнең өчен бик кызыклы шәхес булып кала бит инде. Әлбәттә менә бу заманның чагылышы, революция кадәрге иҗатының барысы да революцияннан соң алга таба инде җыентыкларга кертелмәгән, кайберләре оныттырылган дисәк тә була. Язучы үзе алардан баштартмаган, ләкин алга таба аларны күрсәтергә теләмәгән, яки алар совет вакытында язылган әсәрләр булырга мөмкин, әмма ничектер алга таба шулай ук бик танылу алмаганнар. Без аларны күрсәтәбез укучыларга һәм әйткәнемчә Шәриф Камал турында карашларны бик нык киңәйтәбез. Шәриф Камал аның менә 20 йөз башында язган хикәяләре, аеруча Акчараклар повесты татар әдәбиятының бер матур үрнәге, чагылышы булып тора. Һәм аннан соң килгән әдипләрнең бирәк тә проза өлкәсендә эшләүчеләр барысы да дип әйтерлек Шәриф Камалны үзләренең остазлары дип саныйлар. Чөнки аның хикәяләрен һәм әлеге Акчараклар повестьтан кат-кат укуларын үзләренә аннан билгеле бер дәрәҗәдә үрнәк, илһам һәм тәэсир итеп эмоциональ рух көч алулары турында язалар, сөйлиләр. Татар прозасын һәм драматургиясын классик әсәрләре белән байыткан, октябрьгә кадәрге әдәбиятта һәм совет әдәбиятында үзенчәлекле эз калдырган Шәриф Камалның исеме бүген дә халык күңелендә яшәвен дәвам итә. Аның әсәрләре бүген дә үзенең бәясен югалтмый.